Зейнең 6-нчы мәктәбендә белем бәйрәме 1 сентябрь көнне 5000 артык укучы шәһәр һәм районыбыз мәктәпләренә белем бәйрәменә җыелды. Тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керүчеләр саны быел 538. Алар белем бәйрәменең иң кадерле көтеп алынган кунаклары. Белем көнен әти-әниләр дә, балалар да зур түземсезлек белән көтеп ала. Гаиләдәге олы уллары Ранелне 1 сыйныфка бирүче Гөлүмовлар да дулкынлана бүген. Настроение хорошее, вроде бы настроены на хорошие оценки, на хорошую учебу. Белем дөньясына оныкларын узатырга әби-бабайлар да бик теләп килгән. Онугымны 1 класска узатырга килдем, 2 класска онугымны узатырга килдем. Онугыма инде 4-ләргә, 5-ләргә генә укырга, укытучыларны саннарга. Самый главный исәнлек, саулык, сәламәтлек инде бөтен кешегә дә. Әти-әниләрнең, укытучылар коллективының, балаларның шатлыгын район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасы хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин уртаклаштылар. 130 баланы бүген мәктәпкә алып килдегез. Аларга хәерле сәгатьтә дибез. Уку еллары уңайлы булсын, әйбәт кенә укысыннар. Чыгарылыш классларына мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә. Яхшы итеп җылны тәмамларга, үзегезнең сайлаган профессиягызга тугры булып, яңадан гомер буе хезмәт итәргә үзебезнең зәебезгә. Бәйрәм белән, с днем знаний, белем көне белән. Поздравляю учащихся школ, студентов, техникумов и вузов, представителей нашего многотысячного педагогического сообщества, учителей, преподавателей, воспитателей и тренеров, работников и организаторов и ветеранов системы образования Татарстана с добрым и радостным праздником Днем знаний. 6-нчы мәктәпнең 1 сыйныфына быел 130 бала керде. 2022-23 уку елында биредә 1200 бала белем алачак. Я хочу пожелать родителям крепкого здоровья, терпимости, любви к своим детям. Ну а детям, конечно, успешной учебы. Белем бәйрәменә багышланган линейка уку алдынгыларын һәм актив егет-кызларны тәбрикләү чарасы белән дәвам итте. Ласточкин Кирилл. Тантаналы линейка уку елын башлап җибәрергә җыелган малайлар һәм кызларны 1-нче дәрескә чакырып яңгыраган кыңгырау авазы белән тәмамланды. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.